Авылларга чыгамы курчак театры? Еш чыгамы? Сез моны хуплыйсызмы һәм мәктәпкә Авылларга йөрүне чыгалар, хуплыйсызмы? мәктәпләрдә була әле бит һәрбер авылда, һәрбер балалар аз. Балалар аз бит хәзер авылларда. Без инде районный центрларда уйныйбыз, әле генә булып кайттылар. Э, Мактанчык әтәч белән дә, сер тотмас үрдәк белән дә, кәҗә белән сарык белән дә йөриләр. Күп йөриләр безнең э, татар группасы авылларда. Илдус абый, менә татар баласын э, күбрәк җәлеп итү өчен э, нәрсә кирәк дип уйлыйсыз? Татар э, баласы, балаларның татар бурысманың аермасы юк. Әсәр кызыклы булырга тиеш. Мәгънәсе генә булырга тиеш түгел, ә ул баланың игътибарын башта җәлеп итәргә тиеш. Әгәр җәлеп итсә, җәлеп ителсә бала, эченә кереп китсә, кызыклы иттереп, аның нигезенә салган мәгънәсе балага барып җитә. Шуның өчен без спектакльләрне матур музыкалы, оформлениесе матур булсын, курчаклары матур булсын дип э, тырышабыз инде. Менә компьютер, планшет заманында ничек балаларны кайтару. Бигрәк тә борчый татар балаларының татар татар э, спектакльләренә балаларның әз килүе. Безнең татар спектакльләренә балалар Менә Яңа ел җитә, Яңа ел тамашаларына анда чират Безнең торып татар алалар. спектакленә балалар киләләр. Ләкин алар хәзер мәктәпләрдә таралганнар. Бу класста 10, бу класста 15. Төгәл генә, матур гына мәктәпләрдә бит татар класслар юкка чыгып бара. Менә шулай иттереп аларны җыеп алып киләләр, тырышабыз. Ләкин безнең генә тырышлык җитми. Безнең генә тырышлык җитми. Әгәр дә инде татар э, милли рухлы булсын, балаларыбыз үз телләрен дә белем алсыннар э, дип тырышсак, теләсәк инде, теләсәк, андый теләк булса, э, булырга тиеш. Э, татар мәктәпләре ачылырга тиеш. Татарча алар үзләренең экзаменнарын бирергә тиешләр. Татар телендәге институтлар булырга тиеш. Гомумән, тагын ниләр кирәк? Әлбәттә, татар теленә игътибарның аның кирәк нәрсәләре бик күп. Шулар булса, балалар да килер. Комплекс бит ул. Спектакльгә ата-аналары татарча сөйләшер, ата-аналар татарча сөйләшер, балалар татарча сөйләшер. Татарча сөйләшкәч, кирәклеге туар, елына бер генә түгел, икешәр спектакль чыгарырга татар телендә. Моны карыйлармы соң балалар хәзер яңа буын кызыксынамы? Монда даими рәвештә экскурсияләр уза. Э, шулай ук ачыклап китсәгез, түрә җитәкчеләрнең бүген балалары курчак театрына, татар курчак театрларын карарга киләме? Киләләр. Менә безнең э, хөрмәтле президентыбызның малае даими рәвештә спектакльләргә килә. Татарчасын да карый, урысчасын да карый. Ул безнең театрыбызны бик ярата. Э, Рим Атласовны киләләр. Аннан соң безнең үткән прокурорыбыз э, килә иде Кафил Фәхрәдиевич үзенең оныгы белән. Аннан соң э, Зилә Рәхимян үзенең оныгы белән килә. Гомумән киләләр, алар русчасын да, татарчасын да карыйлар. Ләкин э, түбәнрәк баскычта булган чиновниклар дип әйтик, э, урыс телендәге спектакльләрне үзләренең балаларына әйбәтрәк дип күрәләр. Татарлар булсалар да. Әйе, татар булсалар да. Андыйлар да бар. Бу сезне борчыймы? Борчый, әлбәттә борчый, борчымасын инде. Үзләре Инде ияләштегезме? Без ияләшмәдек, ияләшмәдек. Ничек ияләшим инде? Гадәткә керә. Мин битараф кала алмыйм андый нәрсәгә, мин бердән битараф кеше түгел. Битараф булдыңмы, яшәмәскә кирәк дөньяда. Эшләмәскә кирәк. Шундый үзгәреш җиле килсә нәрсә дияр идегез? Курчак театрында Ниндирәк булыр икән үзгәреш җиле? Үзгәреш җиле бит әле үзгәреш булмады. Үзгәреш җиле билгеләнде, ләкин анда мин инде үзгәреш күрмәдем. Мин анда күрдем татар милли җырларының бозып җырланылуын күрдем мин анда. Шуңа күңелем бик әрнеде. Моң булырга тиеш. Ул борынгы татар көйләренең җилеген сурып алганнар, моңнарын сурып алганнар, шуны болай иттереп, болай итеп джаз уйныйлар. Алар аның өчен язылмаганнар. Әгәр дә аларның джаз уйныйсылары килсә, яңа җыр язсыннар. Шул дәрәҗәдә нигә аның ул җырларны бозарга? Нигә кирәк аларны бозарга? Мин аңа бик каршы. Миңа ошамады ул. Минем 70 яшь, 70 яшьлек аның ни шатлыгы булсын инде. Бер вакыт Илһам абый килеп керде дә, безнең режиссер әйтә, мы очень рады. Чего радоваться, чего радоваться-то? Чего я радоваться? Я уже такой старый дигән кебек. Аның инде уйлыйм, нинди шатлыгы бар? Әйдәм әйтәм, бергәләшеп кенә утырып кына уздырыйк дигән юк. Менә ул бездә шулай уйланылган, ителгән, имеш шулай булырга тиеш. Мин аңа каршы үзем. Менә күп кешеләр бит инде андый вакытларда китәләр каядыр, үзләренә каласылары килә. Менә шундыйлар. Мин шау-шулы яши торган кеше түгел. Мин шау-шулык, үземнең янында шау-шулыкны яратмыйм.